Сәләмәт гаилә ил байлыгы. Быелдан гаилә парлары туасак сабыйда генетик сир ихтималлыгын асыклау өчен перинаталь тест үтә ала. Һаумыгыз, эфирда интервью студияла Гөлсемә Эштанова. Перинаталь тикшерү бөтә парлар өчендә мотлакмы, кемдәр уны үтә ала? Был хакта Республика медицина генетика үзәге баш табибы Фәнил Билалов мәһиләшәбез. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Фәнил Сәлимович, әгәр дә мин ниндидер хилафлык әйткәнмен икән, төзәтегез, был ысынлап та шулаймы? Бөтә парлар да шундай генетик тест үтә аламы? Бүгінгі көндә бүтін парларға ул тест мөмкинчелеге юк, но өчен дигәндә без перинаталь скрининг үткәргән сакта һәр авырлы катынга 11-нче, 13-нче адымга тиктем, онларга рисктың югарылыгын тикшерәбез. Рисктың әгәр дә югары булуы сынапта расланды һина 100-дән 1,000-гә тиклем риск булды һина, ул комбинированный риск дип атала. Шул риск буенча шул группага эләккән авырлы хатын-кызлар безнең үзәккә юнәлтелеп, бездә артабан инвазив булмаган перинаталь тест үткәрелә. Ул быелгы елда беренче тапкыр башлана. 2025 елның адагында ул тест турында федераль һаулык саклау министрлыгы менән расланган бүгенге көндә бушлай бирелгән медицина ярдәме программасында индерелгән. Шуңа күрә менә быелгы ел ул әйтәйек башлангыч та пилотлы ла дип әйтәйек, нәйсен дигәндә без былтыр үзебезнең үзәгебездә уны эшләй башланык та инде, тик ул акса түләүле һәр шул риск булган хатын-кызларга быелгы елдан ул бушлай эшләй башлана. Страховка буенча, әйе. Демәк, ул һәр кемгә мотлак түгел. Ул һәр кемгә мотлак түгел, анда үзенчә показаниялар да бар, противопоказаниялар да бар. Улар безнең буйрыкта ла күрһәтелгән, һаулык саклау министрлыгы буйрыгында без беренчеләрдән булып башлайбыз. Нәйсен дигәндә бүгенге көндә һәр төбәктә ундай лабораториялар юк. Исәпләп караганда тагы ла бит алдынгы урында киләбез инде үзебезнең республика буенча, Россия буенча. Шуңа күрә безнең менә лабораторияның шул җиһазландырылган шундай мөмкинлеге булганга без эшләй алабыз үзебезнең гаиләләргә шундай тест үткәрергә. Аңлавымча, был йөкле хатын-кызларга 12 санага тиклем тәүге 3 айның йөклелектең тәүге сайында үткәрелә. Ул сабыйга, туасак сабыйга һәм йөкле хатынның үзенә зыян килтермәйме? Юк, нәйсен дигәндә монда венаның алынган канды тикшерәләр. Әмма ләкин шул риск анда сынапта расланды һина, авыруы сынапта югары булды һина. Без адактан раслаусыз диагностик үткәрәбез үзебезнең үзәгебездә. Уны генетик карагандан соң тагы ла шул прокол эшләп адактан баланың, сабыйның хорионның варсиналарын тикшереп, цитогенетик диагностика үткәрәбез. Ягъни бу бер тапкыр гына, бер анализдан гына һәм алмай. Юк, бер анализ эшләгәндән соң тагы ла группа риска килеп сыга инде. Уны артабан шул инвазив процедуралар менән диагностика эшләбез. Бу инвазив булмаган тәүге. Бу инвазив булмаган процедура. Кан венадан алынган канды тикшерәбез. Һәм бына ошондай саралар ярдәмендә ул сынап та генетик сирдәрде илкәртеп буламы? Әллә балаларга ярдәм итү өчен? Бүгенге көндә ул сынапта 3 синдромды гына искәртеп була. Ул синдром Эдвардса, синдром Дауна, синдром Патау һәм половые хромосомы менән ассоциированный синдромдар инде. Ул Клейнфельтера, Тернера һәм башка. Анда күп түгел. 4 синдром инде. Шул 4 синдромды гына бүгенге көндә бушлай үткәреп була. Башка синдромдар унда кермәй. Ул синдромдарның ханы бик күп. Түләүле ярдәм менән бүгенге көндә 26 синдромды тикшерергә була. Менә бушлай ошо 4 синдром инде. Фәнил Сәлимович, бuna әлеге вакытта шундай фикер туа күптәрдә. Нигәдер генетик сирдәр ул бик нык артты дигән фикер туа. Бу нимәгә бәйле сәбәпләре? Әллә киресенчә тикшеренү алымдары артымы? Тикшерү алымдары ла артты. Уның менән дә сәбәпле ул теге без табу, адактан давалау, судар асылуы, медицина үсеше. Икенче яктан бүгенге көндә гаиләләр репродуктив фазага бик хуң бәйләнешә. Шуңа күрә олугая килә, авыруларның югары булуы,
ихтимал, шуңа күрә ошының менән да бәйле. Тик менә былтыргы статистика буенча караганда, безнең республикала генетик сирдәр менән авырган балаларның тууган балаларның ханы кәмене, әйтеп үтәйек, бу безнең өчен төрле күрһәткечләр булганы бар. Шуңа карамастан ул теге ритмдар да бар инде бер төрле теге елдан ел күрһәтелеп килгән статистика буенча. Шуңа быел нинди ел булырын берәү дә әйтә алмай. Һау булһындар безнең туган сабыйлар һәм улылар да. Шуңа күрә ошо диагностика, пренаталь диагностика үзенең һөҙөмтәһен шулай ук яһай, ни өчен дигәндә, әгәр дә синдром яки менә генетик сир расланган булдыһына, ул хатын-кызды артабан абортка ебәрелә бит, юнәлтелә, улар балаларын тууы ихтималлыгы кәмей. Ничектер ярдәм итеп буламы, дәвалап? Бул авыруларны дәвалап булмай. Дәваламай торган сирдәр тимәк. Әйе. Ничектер бына искәртеп буламы? Һез әйттегез, йөкле хатыннарны гына тикшерәбез дип. Гаиләне планлаштырган вакытта ук пардар ниндидер генетик тест үтә аламы? Бәлки ул хатта түләүләр дә. Бүгенге көндә показаниялар бар. Ул безгә гаиләләр килә, генетикага табибка язылып, уның консультациясын алып, артабан ул гаилә төрле тикшерүләр үтеп, ниндәй программага уларга эйә икәнен үҙебеҙ асыҡлап, артабан уларга эко программаһын да тәҡдим итә алабыҙ. Шуға күрә беҙҙең үҙәккә мөрәжәғәт иткән хәлдә ул консультациялар бушлай. Әлбиттә, 2 кеше килергә тейеш. Ир һәм ҡатын, ғаилә пары, яңғыҙын беҙ тикшерә алмайбыҙ. Ни өсөн тигәндә, анда ир менән дә сәбәпле, ҡатын-ҡыҙ менән дә сәбәпле ауырыуҙар мөмкинселеге булыу бар. Гаилә сәләмәтлеге тибез шуның усында шулай. Ысынлап та шулай. Менә былтырдан алып, 25-нче йылдан алып, безнең республикала йәш ғаиләләргә ЗАГСта сертификат тапшырыла бит инде, репродуктив һаулыҡты тикшереү буйынса. Ул бик алдынғы эш. Ни өсөн тигәндә, без алдан ук иҫкәртә алабыҙ төрлө репродуктив ауырыуҙарҙың мөмкинлеген. Шуға күрә артта ҡалмай, менә шундай ысулдарҙы ҡулланып, ғаиләләр үҙҙәренең һаулыҡтарын тикшереп, поликлиникаға, ҡатын-ҡыҙҙар консультацияһына мөрәжәғәт итергә мөмкинселектәре бар. Бына һеҙ әйттегеҙ, ошондай мөмкинлек бар республика медицина генетика үҙәгендә дип, һәм беләбеҙ, бынан бер нисә йыл элек был үҙәктә тағы ла Рәсәйҙең алдынғы төбәктәре исемлегенә инде ул сабыйҙарҙы 36, яңы тыуған сабыйҙарҙы 36 генетик сиргә тикшереү районы. Бына ошондай алымдар, улар нинди мөмкинлек бирә беҙгә? Бүгенге көндә ысынлап та иң беренсенән ул диагностика. Ни өсөн тигәндә, беҙ ул ауырыуҙарҙы элек бөтөнләй тапмай торғайныҡ, әммә менә ошо киңәйтелгән неонаталь скрининг индереү менән беҙ ундай балаларҙы ваҡытында асыҡлап, ауырыуҙарҙы уларға ваҡытында дауалау ысулдары ҡуллана алабыҙ. Икенсе яҡтан, беҙ ул балаларҙың инвалид булмаҫлығына ысул ҡуллана алабыҙ. Мөмкинселегебеҙ бар, бөгөнгө көндә уларҙы һауыҡтырыу һәм ул бит инде киңәйтелгән неонаталь скрининг беренсе көндән үк барлыҡҡа килмәгән. Беҙ 2010 йылдан алып селектив скрининг үткәрә башланыҡ республикала. Шулай уҡ теге 5-6 төбәктә генә ундай мөмкинселектәре булғанын билдәле. Шуларҙың араһында безнең республикабыҙ. Шуға күрә 25-нче йылда тамамланырға пилот эш киңәйтелгән неонаталь скрининг тамамланырға тейешне, әммә үҙенең эффективныйсын күрһәткән арҡаһында ул артабан да дауам итә тип, менә безнең хөкүмәтебеҙ шундай ҡарар менән бөгөнгө көндә ул скрининг артабан да дауам итәләсәк. Тимәк, ул хәҙер пилот проект сиктәрендә түгел, даими проект буласаҡмы? Әйе, ул даими проект һәм бөгөнгө көндә һәр тыуған бала, сабый ошо киңәйтелгән неонаталь скрининг менән диагностика үтә. Фәнил Сәлимович, шулай итеп, беҙҙең республикала ошондай юғары медицина анализдары яһай алған ҙур генетик үҙәк бар. Ул беҙҙең ғаилә парҙары өсөн бына ниндәй әһәмиәте ошондай үҙәктең булыуы? Әйтеп үтәйек, беҙ
шулай итеп, үзебезнең халкыбызга, үзебезнең Башкортстанда яшәгән халкыбызга мөмкинлекләрен киңәйтәбез. Шулай итеп, уларга буласак сабыйларның һаулыгын вакытында тикшереп, уларны төрле генетик авырулардан һаклап алып кала алабыз. Бер яктан, икенче яктан безнең төбәктә бик югары тәҗрибәле табиблар эшләй, генетиктар, педиатрдар, улар артабанда әгәр дә ул авыру асыкланган булса, ул балаларны давалау ысулдарын бүгенге көндә кулланып, уларны шулай ук балалар менән бер тигез үсеп, тәрбия биреп, уларны һау үстерергә мөмкинлекләребез бар дип әйтергә. Һаулык мөмкинлекләрен сикләмәйсә, шулай. Бына табибларның югары квалификациялы дигән, бына республикала үткән ел асылган геном үзәге, ул шулай ук һезнең табибларның квалификациясын киңәйтергә, буласак табибларның квалификациясын югары итәргә мөмкинлек бирәме? Сынап та ул без әйтәйек, практик яктан эшләбез, республика медик генетик үзәге авырулар менән геном үзәге, ул бүгенге көндә күпселек фәнни тикшеренүләр менән эш итә. Шулай ук фәнни эшләрне безнең авыруларсыз үткәреп булмай, шуңа безнең монда бәйләнешебез бик үзем тыгыз, шуңа күрә ул әлбиттә үзенең ниндәйдер йогынтыгын бирәсәк, киләсәктә әйтеп үтәйек, безнең геном үзәк республика кимәлендә генә түгел, Рәсәй Федерация кимәлендә генә түгел, бөтен җир шарындагы кимәлдә билдәле буласак дигән өмет менән көтеп калабыз. Зур рәхмәт сезгә әңгәмәгезгә, эшегездә уңышлар теләйбез һәм әлбиттә республикала туган һәрбер сабый һау-сәламәт булсын дигән теләктәбез. Рәхмәт сезгә. Хөрмәтле тамашачылар, Республика медицина генетика үзәге баш табибы Фәнил Билалов мәһәлләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт. Һау-сәламәт булыгыз.